Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Йогышлау урыннар хастаханәсен пациентлар өчен тиешле шартлар тудырмауда гаеплиләр. Роспотребнадзор судка мөрәҗәгать иткән. Чаллыда тротуар һәм газонда машина куючылар белән көрәш бара. Тәртип бозучыларны ничек ачыкларга? Бүген Габдулла Тукайның тууына 132 ел республикада туган тел көне. Шәһәрдәшләр бу бәйрәмне ничек үткәрә, Гүзәл Шихапова ачыклады. Роспотребнадзор йогышлау урыннар хастаханәсе җитәкчелеген судка биргәне. Күзәтчелек органы учреждениедә тиешле шартлары юк ди. Әмма хаталарны төзәтер өчен хастаханәдә финанс мөмкинлек юк. Суд утырышыннан безнең репортаж. Бу беренче утырыш түгел. Федераль хезмәт хастаханәдә тикшерү уздырганнан соң пациентларның сәламәтлекләренә һәм гомерләренә зыян салучы күп кенә кагыйдә бузу очракларын ачыклаган. Не устранена текущие дефекты отделки, ликвидация протечек не проведена на потолках, имеется трещина, щели, отслойка красочного покрытия, дефектов напольных покрытий, оконных рам, батареи, отопления и других. Йогышлау урыннар хастаханәсенә 30 ел биредә бер тапкырда капиталь ремонт узмаган, бина 89%-га таушалган. Учреждениегә финанс ярдәме күрсәтелми, үзләре эшләгән керемнәр төзекләндерүгә җитми. Вот наши скриншоты всех писем за 2014, 15, 16 и 17 года о просьбе капитального ремонта. Министерство здравоохранения. Наши платные услуги 70% мы на зарплату врачей переводим. 30% получается остается нам на наши нужды. Хастахана вәкиле быел өлешчә ремонт эшләре башкарылачак дип белдерде. Республика ярдәменә дә өметләнәләр. Учреждениедә төзекләндерү уздыру 2 елга сузылырга тиеш. Моның өчен 1 миллиардка якын акча кирәк. Есть пункт, где названо, что юридические лица всех форм собственности обязаны выполнять вот эти санитарные правила. Поэтому я прошу все-таки оставить статью 6.4. Бу очракта хастахана 20 мең сумга кадәр штраф түләргә яки 90 тәүлек дәвамында эшчәнлеген туктатып торырга тиеш. Судья исә штраф күләмен 10 мең сумга кадәр генә калдырды. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Чаллыда тротуар һәм газонда машина куючылар белән көрәш бара. Автомобиль хуҗаларын хукукый җаваплылыкка тартуда шәһәрдәшләребез дә катнаша ала. Моның өчен мобиль кушымта белән кулланырга гына кирәк. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Видеоға тәртип бозучының машинасын төшереп, халык инспекторы кушымтасына җибәрергә кирәк. Бу кушымта белән административ техник инспекция хезмәткәрләре күптәннән куллана. Беркетмә төзү урынына видеоролик төшерәләр. Моның үз серләре дә бар. Ролик будет не более 10 секунд. То есть желательно бы укладываться в эти 10 секунд и фиксировать. Но этого достаточно, чтобы обойти машину по кругу. Четкая фиксация госномера, марки автомобиля для определения дальнейшего собственника и привлечения его к ответственности. Геолокация буенча кушымта кешенең адресын ачыклый. Аннан соң бөтен мәгълүмат казанган модераторга җибәрелә. После чего модератором просмотр производится и по территориальной принадлежности отправляется в то муниципальное образование, над которым было зарегистрировано данное нарушение. Газонга машина кую тыелгач, инспекция хезмәткәрләре мондый рейдларга ешрак чыга. Бер тикшерүдә дистәләгән тәртип бозучыны ачыклый. Бу эштә шәһәрдәшләрне дә күрергә тели. Исегезгә төшерәбез. Балалар мәйданчыгы яки газонда машина куйган өчен 2500 сумнан алып 5000 сумга кадәр штраф каралган. Марьям Файрушна, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бүген республикада туган тел көне. Бу уңайдан Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов мөрәҗәгать белән чыкты. Бүгенге тотрыксыз дөньяда бу хәзинәне саклап калу һәм үстерү аеруча зарур. Һәркемнең халык тарихына үзенең дә катнашы булуын, туган тел киләчәге өчен шәхсән җаваплылыгын аңлавы аеруча мөһим. Туган телне саклап калу киләчәк буыннар алдындагы изге бурычыбыз дип билгеләде президент. Әлбәттә, әгәр дә без үзебезнең телебезне сакламасак, ул bir kişiyə də kərəkdir, o bizə kərək. Biz millətimizni, ata-babalarımızdan gələn hörf-ədəblərini, mirasını saxlarğa tiyir. Əlbəttə, bu işə tırışlıq kərək, bizə birgə buluraq kərək. Шулай ук Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов Казанда Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләкләрен тапшырды. Быел Тукай бүләгенә 7 кеше һәм 2 коллектив тәкъдим ителгән иде. Алар арасында 2 рәссам, безнең шәһәрдәшебез Мәдияр Хаҗи татар хатын-кызлары циклындагы эшләре, Александр Петров стихи Тукая һәм башка эшләре белән дәгъва итте. Президент указы нигезендә 2018 елда Тукай премиясе бүләгенә язучы Камил Кәримов, рәссам Михаил Кузнецов һәм Тателеком гамәви акционерлык җәмгыяте
җәмгыятенең иҗат төркеме лаек дип табылды. Шәһәрдәшләр иртәдән үк бөек шагыйрь истәлегенә куелган һәйкәл янына чәчәкләр китерде. Төштән соң биредә татар мәдәнияте сәнгате вәкилләре, шагыйрьнең иҗатын яратучылар җыелды. Көн кояшлы булмаса да, кеше күп җыелды. Чара Габдулла Тукай сүзләренә язылган тәфтиләү җыры белән башланды. Бәйрәмгә килүчеләрнең күбесе Тукай шигырьләрен яттан белә, һәйкәл янына шагыйрьне искә алырга һәм тагын бер тапкыр туган телгә булган мәхәббәтне белдерергә килгәннәр. Нәкъ менә бүгенге көндә шундый кайбер авырлыклар булган чагында, нәкъ менә Тукай янына таш яуса да халыкның җыелуы, инде безнең халкыбызның да менә шу Тукай рухлы булуын сөйли. Ул безнең көрәш рухы Тукай, ул безнең милли рухы, ул безнең азатлык, хөрлек рухы. Тукай әсәрләре үсеп килүче буыны тәрбияләгәндә дә кулланыла. Без үзебезнең эштә Тукайсыз эшләүне күз алдына китермибез. Чөнки инде ул татар теле Тукайсыз була алмый дип уйлыйбыз. Үзебезнең эштә һәр даим туган телендә шигырьләр өйрәнәбез, татар телендә. Тукай әкиятләрен, Тукай шигырьләрен өйрәнәбез. Балалар аны сәхнәләштерәләр дигән. Матур гадәт буенча очрашу татар халкының гимнына әйләнгән туган тел җыры белән тәмамланды. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Курчак театрында Габдулла Тукайның туган көне уңайнан Су анасы әкияте сәхнәләштерелде. Татар телендә куелган спектакльләр театрда сирәк була. Шуңа күрә бу икеләтә шатлыклы вакыйга ди театрның яшь режиссеры Гөлназ Нуретдинова. Премьерада хәбәрчебез Мәрьям Файрушина булып кайтты. Су анасын күрер алдыннан балалар Габдулла Тукайның танылган әкиятләр геройлары Кәҗә белән Сарык, Шүрәле, Былтыр белән танышты. Су патшасы сәхнәгә җырын сузып, төнбоеклар белән бии чыга. Су анасын театр әһелләре берлеге дип исемләнгән грант акчасына куйганнар. Аны сәхнәләштерер өчен театр труппасы 150 мең акча аткан. Беренче чиратта Гөлназны режиссер буларак шушы эше белән котлыйсым килә. Рәхмәт. Барып чыккан тамашачылар әйтерләр инде. Алла бирсә, Гөлназ сиңа уңышлар телим. Һәм мин безнең театрыбызга татар телендә спектакльләрнең кайтуына бик шатмын. Декорацияларны Удмурт Республикасының дәүләт курчак театры рәссамы Денис Токарев һәм музыканы Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Васим Әхмәтшин иҗат иткән. Бу әсәр эчендә моңы да бар моның. Моның шабыша торган җирләр дә бар. Алтын тарак артыннан куган вакытларында. Анда икенче төрле музыка кирәк. Шуңа күрә миңа үземә бу бик кызык. Яңа спектакльне татар һәм рус телендә карап булачак. Алдагы сезонда Су анасы театр афишасына кертеләчәк. Кадерле әниятиләр һәм балалар, Курчак театрына рәхим итегез, минем тылсымлы әкиятләремне тыңларга. Мәрьям Файрушина, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Хәзер рекламалы мәгълүмат Экспокамы күргәзмә үзәге мәйданында 2 ярминкә ачылды. Берсе бакча яз 2018, берсе язгы ярминкә дип атала. Сатуда шулай ук Латвиядән эчке киемнәр, бизәнү әйберләре, Франция исле майлары да бар. Шәһәрдәшләргә уңайлы булсын өчен ярминкәләр ялларда да эшләячәк. Бакча өчен кирәк яракларны, үсентеләрне 1 майга кадәр сатып алырга мөмкин. Бөтен Россия махсуслашкан күргәзмә хәвәскәр бакчачылар өчен товарларның киң ассортиментын тәкъдим итә. Биредә суганчылар, үсентеләр, сортлы бөҗәкләрдән саклау чаралары, ашламалар алу мөмкинлеге бар. Яблони очень хорошие, они подходят к любой зоне. Это любой зоне. Есть новые сорта. Вот именно Discovery это летние сорта, Медуница хорошие сорта. Значит, осенние и зимние очень тоже много. Ягадар җиләк фермасы бакча җиләге, кура җиләге, берлегән, виноград һәм башка үсентеләр алып килгән. Шәһәрдәшләр әлеге сезондагы яңалыклар һәм селекционерларның уңышлары белән дә таныша ала. У нас имеется черешня скрещенная с вишней, которая более к нашему региону. Есть абрикос тоже привитой, укорененный, районированный, то есть которые акклиматизированы к нашему климату. Чарада Россиянең төрле өлкәләреннән 30-дан артык оешма катнаша. Ярминкә 26 апрельдән 1 майга кадәр Экспокама күргәзмә үзәгендә уза. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Челнинский Ералаш приглашает на съемки детей и молодежь. Запись на кастинг по телефону 788 505 788 505.